2013'te kontrakt düzüp, beni jiberdiler, kontrakt yazmani, Десантно-штурмовой батальон, пулеметчик, город Севастополь. Ал вакытта Севастополь, Украинада ем. Оның һәр сүзен игътибар белән тыңлады, соңыннан исә кызыксындырган сорауларын юллады укучылар. Махсус хәрби операциядән кайткан Актаныш егете Риваз Рахматуллин белән район ЗАГС бүлегендә очраштылар. Гаилә мәктәбе дәресләренең чираттагысы гаилә кыйммәтләре турында сөйләшүне генә түгел, хәрби операциядә катнашучы егет белән аралашуны да үзенә максат иткән иде. Безнең инде 2011 елдан бирле менә район ЗАГС бүлеге каршында гаилә мәктәбе дәресләре даими төзелеп барыла. Бүгенге без инде гаилә мәктәбе дәресен гадәттән бераз үзгәрәк итеп үткәрергә уйладык. Кадет мәктәбенең өлкән класс укучыларын һәм инде икенче мәктәпнең өлкән сыйныф укучыларын чакырдык һәм алар белән очрашуга без инде махсус хәрби операциядә катнашып кайткан егетебез Актаныш егете Рахматуллин Ривасны кунак итеп чакырдык. Ул инде үзенең патриотик тәрбия индигә кагылышлы үзенең фикерләрен җиткереп, балалар белән бергә уртаклашып, гомумән патриотик хисләрне аларда уята алгандыр дип уйлыйм. Риваз Рахматуллин махсус хәрби операциягә үз теләге белән китә. Контракт нигезендә хезмәт итә. Берничә тапкыр яралана. Соңгы яраларыннан соң демобилизацияләнә. Московская область, город Одинцово, аннан кайткач 2009-да әзрәк эшләп караганда, яңасын ватанны сакларга 2013-тә контракт төзеп киттем. Контракт булды минем Десантно-штурмовой батальон, морская пехота. Город Севастополь. Монда 2 контракт хезмәт иткәннән соң кайтып, монда Самарада Мираторский батальонда контракт төзедем. Һәм шулар белән СВОга кердем. Гаилә мәктәбе дәресләре укучыларга гаилә кыйммәтләрен төшендерүне максат итә. Бу юнәлештә укучылар алдында әлеге дәресләрнең даими кунаклары Фәһимә Шәйгәрданова һәм Руслан хәзрәт Мортазиннар чыгыш ясый. Бу юлы да алар укучыларның игътибарын гаилә төзү, пар сайлау, әти-әнине хөрмәтләү кебек мәсьәләләргә юнәлтте. Яшьтән кергән, башка кирип калган, ишеткән әйбер ул бер кошында зыян итми. Һәм син ялгышлыклар кылмаска ул бик нык әйбер. Менә без бит сөйләшәбез балалар гаилә турында, ватан турында. Менә ватанны уйлаган чакта үзегезнең гаиләне уйлыйсың, шулай бит. Гаилә кемнән тора соң? Әти-әнидән, әби-бабайдан һәм балалардан. Шулай. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының ЗАГС идарәсе батырларга хат акциясын башлап җибәргән иде. Моңа кушылып, чарада катнашучы егет-кызлар махсус хәрби операциядә катнашучыларга атап язылган хатка үзләренең имзаларын салды. Регина Салахова, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр программасы өчен.